Югары бейіклекке ирешерге теләсәгез, югары тәләпләр қоярға үйрәнігіз, дип әйтеп калдырган язучы һәм фәлсәфәче Иоганн Вольфганг Гёте. Бүген без Татарстан мәктәп укучылары яулаган үрләр һәм казанышлар турында сүз алып барарбыз. Эфирда белем дөньясы. Алдагы минутларда. Миллионерларга әйләнгән мәктәп укучылары Татарстан яшьләре 1 миллионнарын ничек яулап алган? Гади бер тест дөньяны коткарачак. Әйләнәр йөрә мөхитне саклауда экодиктант ничек ярдәм итәргә мөмкин? Җыйдыңмы? Хәзер алып кил. Индия мөгаллимнәре уку өчен түләүнең нинди алымын уйлап тапкан? Узып баручы атнада мәктәп укучылары арасында уздырыла торган озын тәнәфес бөтен Россия бәйгесенең беренче этабына йомгак ясалды. Әлеге масштаблы проект Россия мөмкинлекләр иле президент платформасы кысаларында тормышка ашырыла. Бәйгенең беренче сезонында илебезнең барлык төбәкләреннән миллионнан артык мәктәп укучысы катнашты. Конкурс максаты һәр яшүсмергә үзен күрсәтү, үзенең көчле якларын барлау мөмкинлеге бирү. Бәйгенең финал өлеше Артекта узды. Конкурста 600 югары сыйныф укучысы җиңүче дип танылды. Әйтеп үтәргә кирәк, 11 сыйныф укучыларына миллион, 9-10 сыйныф укучыларына 200 мең сум акча тапшырылды. Җиңүчеләр арасында Татарстан вәкилләре дә бар. Республиканың 13 мәктәп укучысы дәрәҗәле премиягә ия булдылар. Моннан тыш укучыларга шундый югары нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм иткән мөгаллимнәр дә акчалата бүләкләр алачак. Озын тәнәфес җиңүчеләре белән Татарстанның мәгариф һәм фән министры очрашты. Укучылар белән хәбәрчебез Гөлфия Гобайдуллина да әңгәмә кырды. 200 мең һәм артык лагерена юллама. 182 лицей укучысы Ева Горшунова шундый бүләкләргә ия булды. Барысы да бөтен Россия зур тәнәфес бәйгесендә катнашып, үзенең көчен сынап җиңү яулаганга. Ева инде бәйгедә җиңгән акчаларны ничек кулланасын да уйлаган. Киләчәктә уку йортына кергәндә тотачак. Киләсе елда үз көчен сынап карыйсы килү теләге дә бар анда. Самым сложным и интересным моментом, я считаю... Иң катлаулы һәм иң кызыклы момент минемчә турыдан-туры ярым финалда һәм финалда кейслар чишү. Илнең төрле почмакларыннан җыелган укучылар. Бер-беребезне белмибез, ләкин уртак тел, уртак идеялар табырга кирәк иде. Минемчә, бу конкурста иң катлаулы момент шул булды. Конкурс ярдәмендә укучылар үз фикерен курыкмый яңгыратырга, лидер булырга өйрәнә, яңа белем, мәгълүмат туплыйлар. Укучыларга төрле этапларны узарга остазлары ярдәм итә. Әлбәттә, мөгаллимнәрнең ярдәменнән башка укучылар үзләре генә мондый нәтиҗәләргә ирешә алмаслар иде. Еваның җиңүендә остазы Алия Хисенбиева кызының да өлеше зур. Данный конкурс проходил впервые в России. Әлеге бәйге Россиядә беренче тапкыр үткәрелде. Чараларның күбесе дистанцион форматта үтте. Әлбәттә, иң зур этаплар җәйге чорда, балалар каникулда, барлык укытучылар ялда булган чорда узды. Әмма бу безгә уй-фикерләр, көч-куәт һәм әлеге проектны тормышка ашыруга керешү теләге белән җыелырга комачауламады. Конкурсның төп максаты югары сыйныф укучыларының төрле яклап сәләтләрен үстерү һәм аларның актив эшчәнлеген тирә-юньне яхшыртуга юнәлтү. Бәйгедә 9 юнәлеш буенча үз көчеңне сынап була. Алар арасында журналистика, спорт, экология, сәнгать, патриотик тема. Беренче этап онлайн үтә, теркәлү, үзең белән оригиналь таныштыру һәм кейслар чишү. Кирәкле күләмдә балалар җыйган Татарстан укучылары киләсе этап өчен Түбән Новгородка юл тота, финал Кырым Республикасының Артек лагерында уза. Бәйге барышында укучылар үзләре сайлаган юнәлешләр буенча проектлар эшлиләр һәм тормышка ашыру юлларын эзлиләр. Оештыручылар катнашучыларның һәр минуты файда белән узсын өчен нык тырышканнар. Мастер-класс үткәрүчеләре генә ни тора. Россиянең атказанган тренеры Ирина Винер, Mail.ru генераль директоры Борис Добродеев, космонавт Сергей Рязанский һәм башкалар. Бәйге 1 миллионга якын укучыны җәлеп итә алган, шуларның 600 җиңүче исеменә лаек була. Организаторами конкурса выступили. Күптән түгел шушы бәйгедә җиңү яулаган укучылар һәм аларның остазлары Татарстанның мәгариф һәм фән министры белән очрашуда булып кайттылар. Түгәрәк өстәл артында укучылар үзләренең проектлары белән таныштырдылар. Министрның сорауларына җавап биреп, котлаулар кабул иттеләр. Киләчәктә тормышка ашырырга теләгән теләкләре дә күп икән. Аларның күбесе туган илебезне яхшыртуга каралган. Я уверен, об этом хочу сказать, что ваши проекты наших школьников, как всегда... Минем ышанып әйтәсем килә. Сезнең эшләр белән укучыларыбызның проектлары һәрвакыттагыча чын проект булып санала. Чөнки сез үзегезнең хезмәттәгез белән
Үзегезне генә, остазларны гына түгел, республикабызның данын яклыйсыз. Аны төрле дәрәҗәләрдә күрсәтәсез. Министр белән очрашудан укучылар тагын да канатланып чыктылар. Әлбәттә, бу җиңүләр белән генә тукталып калмаячак алар. Зур тәнәфес конкурсы укучыларның киләчәк уңышлары өчен башлангыч мәйданчык булып торачак. Россиялеләрдә төрле фәннәргә кызыксыну уяту өчен илебездә күп кенә акцияләр уздырыла. Әлеге акцияләрдә мәктәп укучылары гына түгел, хәтта аларның әти-әниләре, әби-бабайлары да катнаша ала. Мәсәлән, хәзерге минутта сез онлайн рәвештә география фәне буенча белемнәрегезне тикшерә аласыз. Тиздән хокукый диктант старт алачак. Рус һәм инглиз теленә битараф булмаучылар кабат сөйләм теле һәм орфография күнекмәләрен тикшерә алалар. Тормышыбызның тагын бер мөһим өлеше булып экология тора. Нәкъ менә бу фән яшь гражданнарның табигатькә, әйләнә-тирә мөхиткә сак карашын формалаштыра. Республикада экологик диктант 2нче тапкыр узды һәм чарада 1нче тапкыр Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да катнашты. Акцияны уздыру өчен бөтен Татарстан буенча барлыгы 500дән артык мәйданчык оештырылган иде. Шуларның берсе Казанның 3нче гимназиясе. Биредә хәбәрчебез Мерсилә Искәндәрова да булып кайтты. Казаныбызда тирә-юнебезне саклау темасы буенча экологик диктант уза. Әлеге диктантның максатлары һәм үзенчәлеге нидә? Әзерләнмичә генә аны язып буламы? Хәзер барысын да сезнең белән бергәләп белербез. Казанның 3нче гимназиясендә экология мәсьәләләрен һәркем белә. Мәктәп парталары артында гимназия укучылары белән бергә мәгариф министры һәм аның урынбасарлары да бар иде. Ә сәбәбе бер экодиктант. Быел ул 2 тапкыр күбрәк катнашучыларны җыйды. Я готовился к диктанту, но Мин диктантка алдан әзерләндем. Бернинди дә авырлыклар килеп чыкмады. Сораулар барысы да тормыштан алынган иде. Әгәр без экологик законнарны үтибез икән, сорауларга җавапларны белүе бик җайлы. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин быел беренчеләрдән булып бөтен Россия экологик диктантында катнашты. Экологик диктант республикада 2нче ел үткәрелә. Узган ел анда 6500 укучы катнашса, быел 12000 катнашучы. Экодиктант бөтен Россия буенча 15 ноябрьдә үтте. Акцияны үткәрү өчен бөтен Татарстан буенча мәйданчыклар оештырылды. Барлыгы 502 мәйданчык әзерләнгән иде. Шуларның 447се республика мәктәпләрендә. Вопросы, наверное, были больше Сораулар тыелуклар һава турында булды. Иң кызыклы сораулар табигать өчен файдалы, яисә киресенчә зарарлы предметлар турында булды. Экологик диктант тест форматында үткәрелә. Тест су ресурсларын һәм атмосфера һавасын саклау, калдыклар белән эш итү, урман ресурслары, аеруча саклаулы табигать территорияләре, хайваннар һәм үсемлекләр саклау, экологик күзәтчелек һәм башка темаларга кагылышлы 25 сораудан тора. Биремнәрне үтәүгә 45 минут вакыт бирелә. Һәр дөрес җавап өчен катнашучыга 1 балл исәпләнә. диктант на самом деле не сложный, потому что все вопросы, которые... Чынлыкта диктант катлаулы түгел, чөнки анда булган барлык сораулар да тормышта көн күрештә эләгә. Мәктәп программасына кертелгән сораулар да булды, әмма бер сорау җавап бирүгә кыенлык тудырды. Медицина битлекләрен утилләштерүнең нинди куркынычсыз экологик ысулы булуы турында иде ул. Дөрес җавап бирүем шикләндерә. Экодиктант халыкның экологик культурасын күтәрүгә, табигатькә сак караш тәрбияләүгә юнәлтелгән зур акция. Бу проблемалар белән бүген республика мәктәпләре дә шөгыльләнә. Экологик класслар ачыла, укытучылар квалификация күтәрелә. Чөнки кешеләр үзләре әйләнә-тирә мөхитне саклау белән кызыксыналар. Шуңа күрә катнашучылар саны да арткан. Экологик диктантның Казанның нәкъ 3нче гимназиясендә узуы юкка түгел, чөнки биредә экология кабинеты бар. 2017 елда президентыбыз Рөстәм Миңнеханов экология елын 3нче гимназия диварларында ачык дип белдерә. В 1993 году на базе 3-й гимназии 1993 елда 3нче гимназия базасында халыкара экологик лицей ачыла. Ул 2002 елга кадәр эшли. Бу безнең өчен дә, безнең балаларыбыз өчен дә бик якын тема. Безнең чыгарылыш сыйныф укучылары арасында экологлар бик күп. Элеккеге Татарстан экология министры Фәрәд Габделганиев безнең иң яхшы укучыларыбызның берсе, медалистыбыз. Акцияда катнашучылар 15 балга кадәр җыйган очракта сертификатлар белән бүләкләнә. 3нче дәрәҗә җиңүче дипломнары алучылар 16-19 балл, 2нче дәрәҗә 20-дән 22 балга кадәр, 1нче дәрәҗә 23-тән 25 балга кадәр җыярга тиеш. Сораулар монда төрлечә. Әйтергә була
кызыклы сораулар да бар, авыр сораулар да бар. Норматив документлар буенча да, мәсәлән, анда ничәнче елны кабул ителгән шушы законнар. Аннан соң ничек итеп менә бу пакетларны төрергә һәм аларны кая ташларга, ничек ташларга, ничә көн тоттырга. Аннан соң мәсәлән, кайсы лампалар энергияны саклаучы лампалар булып торалар. Аннан соң мәсәлән, урманнар янган урманнардан соң нинди үләннәр бу җирдә урман янган һәм ничек итеп яңадан кире үз хәленә кайта дигән үсемлекләр бар. Мәсәлән, Иван-Чей шул нигә керә дип уйлыйм мин. Проект Россия Мәгариф һәм фән министрлыгы, Россия табигать министрлыгы, Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан расланган. Ул балаларга һәм яшьләргә экологик белем бирү буенча чараларның бөтен Россия җыелма календарь планы кысаларында тормышка ашырыла. Мондый чаралар уздыру әйләнә-тирә мөхитебезне саклауга бер адым, ә җәмгыятьне саклау безнең үзебездән башлана. Индиянең бер авыл мәктәбендә әйләнә-тирә мөхитне коткарырга ярдәм итүче һәм шул ук вакытта алыштыргысыз бүләккә ия булырга мөмкинлек бирүче гадәти булмаган ысул уйлап тапканнар. Сүз нәрсә турында бара? Традицион кызыклы тәнәфес сәхифәсендә Нияз Рахман сөйләп үтәр. Сәлам дуслар! Декабрьгә дә аяк бастык. Демәк, озакламый барыбыз көтеп алган яңа ел бәйрәме җитәчәк. Инде күпләрегез чыршы бизи, бүләкләр әзерләй башлагандыр. Бүгенге сәхифәне дә шуңа бәйле яңалыклардан башлыйк әле. Россиялеләр яңа елга начар бүләкләр исемлеген атаган. Беренчелекне кием һәм төрле сувенирлар алып тора икән. Бу исемлекнең башында йөзү өчен ласталар, универсал көнкүрештә кулланыла торган ачкычлар һәм яза торган ручкалар тора. Мондый бүләкләрне 18% кеше хупламый икән. Иң начары бүләкләрнең бөтенләй булмавы дип саный 24% шараштырылучы. Пиратларның бер өлеше 300 бүләкләрне үзләре сайлый. Носки, футболка, свитер кебек әйберләрне кулай күрә. Шулай бу исемлеккә торт, сабын, шампунь һәм башка төрле кирәк-яраклар да кергән. О, боже мой, что случилось? Мне не нравится. Ә менә Липецк шәһәрендә яшәүче Юлия Кравакашкина яңа елга бүләкне үз-үзенә ясый. Ничек дисезме? Үз акылына таянып, беренче сыйныф укучысы бензин сыйфатын ачыклый торган җайланма уйлап таба һәм халыкара форумда җиңә. Шунысы шаккатмалы, аның җайланмасы ягулык сыйфатын бер тамчыдан ук бәяли ала икән. Җайланмага ләгү белән шундый температурага кадәр җылына ки, нефтьнең җирдәге халәтенә кадәр. Нәтиҗәдә ул ягулык составында булган октанның төгәл күләмен һәм андагы су барлыгын бәяли ала. Халыкара форумда 25 мең кеше катнаша. Монда җайланмасы белән Юлияны бер ягулык станциясенә дә кертмәсләр шул. Бу бик тә куркыныч корал бит. Заправщицей на бензоколонку пойдете? Асфальт там есть? А при чем тут асфальт? Я осенью в балет на льду поступаю. Да ну, а как же с вашей мечтой? Ну как, видите, тренируюсь, а осенью в балет. Дәрескә йөргән өчен шуп белән түләү. Һиндстанның Пахоми дигән авылында да шундый тәртип керткәннәр. Анда укучылар белем алганнары өчен акча түгел, пластиктан торган шуп алып килә ала икән. Бу мәктәпне җирле эшмәкәрләр ачкан, анда гадәти кешеләрнең балалары укый, хезмәт хаклары билгеле бик түбән. Җирле халык пластикны гадәттә юандыра, бу исә балалар сәламәтлеге өчен шактый зыянлы дип белгечләр. Шуңа күрә мәктәп җитәкчелеге әти-әниләрдән түләүне нәкъ җыелган пластик алыштыра. Балалар да сәламәт, әти-әниләрнең дә акчалары янга кала. Бүгенге менә шулар иде, киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез безнең социаль челтәрләрдәге постлар астында комментарийлар калдыра, яисә үзегезнең кызыклы вакыйгаларыгыз турында хатирәләрегезне яза аласыз. Социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын сезгә кабат исегезгә төшерәбез. Кеше үз-үзеннән дә яхшырак, камилрәк булган очракта гына чыннан да яши башлый, дип язып калдырган физика буенча Нобель премиясе лауреаты Альберт Эйнштейн. Барлык кешеләрнең дә югары үрләр яуларга бихисап мөмкинлекләре бар.
алга һәм бары тик алга. Киләсе очрашуларга кадәр